Нәни 10-нчы июнь көнне кичке 5-тә дөньяга килә. Үзен яхшы хис итә, хәрәкәтләре җитез, тиз йөзә. Туганнан соң 1 ай буе дельфин балаларына зур игътибар кирәк. Алар аз йоклый, әни дельфинны ял иттерер өчен ярдәмгә башкалары килә. Во время родов уже когда... Дельфиннар бәби тапканда да бер-берсенә ярдәм итә, әни дельфинны этеп чыгарга булышалар. Сабый беренче сулышны алгач, шундук йөзеп тә китәләр. Кара диңгез афалиннары дельфиннарның сирәк очрый торган түре. Соңгы 10 ел эчендә үрчүләре 5 тапкырга кимегән. Рәсәйнең кызыл китабында югалып баручылар арасында алар 3нче урында. Ирекләре шикле булган дельфиннар үзләрен тыныч тота. Йөклелек чоры 1 елдан ел ярымга кадәр сузылырга мөмкин. 14 ел эчендә ярчалы дельфинариенда бу 4нче бәби. Вес порядка 12 килограмм. Дельфин баласының авырлыгы 12 килограмм, озынлыгы 1 метр ярым шамасы. Гадәттә шундыйлар туа. Әлегә кечкенә дельфин әнисенең сөтен имә, 4-5 айдан аңа балык бирә башлыйлар. Зурларны күзәтеп үскән сабый әкренләп аларның хәрәкәтләрен кабатлый, күнегүләр ясауда да катнаша. Җенесен әлегә белмәсәләр дә кыз булырга ошаган. Исеменә конкурста игълан иткәннәр инде. Әнисе Инга исемле булганга, аныкы да И хәрефеннән башланырга тиеш. Чаллы телевидениесе белән берлектә Нәфисә Җиһангирова, Яңа гасыр каналы.